Кайһы бирләрен үзләрен башкорт дип хис итәргә мөмкин, кайһы бирләре үзләрен татар дип хис итәргә мөмкин, ә уларның һөйләштәре икәнлеге дә бер төрле мөмкин. Кемдер безне махсус сугыштыра, минемчә. Улар шовинизмы әллә татаризмы дисем. Имеш без һаман йоклаганда һаман ничек иттереп Русиядән чыгып китәргә дип уйланабыз. Татардан да башкорттан да гына урыс була. Бу бәлә дигән һәм Татар-башкорт мөнәсәбәтләрендә мондый хәл һәр 10 ел кабатлана. Русиядә чираттагы җанисәп игълан ителүгә, хәзерге Башкортстанның Уфадан төньяк-көнбатыш өлешендәге халыкның милләте өчен көрәш кабара. Элек, әле Совет чорында Уфадагы җитәкчелек артык уйлап тормый, андагы авылларны бер милләттән икенчесенә тоташ кына күчереп куя иде. Җанисәп тәмамлануга кайнаган хисләр тынычлана, һәркем элеккечә үзе ничек тыймлый шулай яшәүгә кайта. Гомумән шуны да әйтеп була. Татар-башкортның зур өлеше син кемдә, мин кем дигән мондый үзара тарткалашулардан шактый читтә тора. Ярсулы һәм еш кына нәфрәт ташып торган бәхәсләр төрле активистлар арасында гына бара. Менә быел аларның башкорт өлеше, ә алда чираттагы җанисәп яңа идея белән чыкты. Хәзерге Башкортстанның төньяк-көнбатышы, андагы халык, баксаң, татарча түгел, ә башкорт теленең аерым бер диалектында сөйләшә икән. Ягъни, бераз гомумиләштерсәң, берничә миллионлы татарның теле башкорт теленең бер диалекты гына булып чыга. Бүген без шул хакта сөйләшәбез. Хәерле көннәр. Азатлык студиясендә Кәрим Камал, әңгәмәдәшләремнең берсе Уфадан танылган башкорт активисты Фәнзил Әхмәтшин һәм Казаннан Руслан Айсин, шулай ук танылган татар активисты, сәясәт белгече, икесе дә Идел Урал якларындагы тәрәккыятны эштән һәм күптән күзәтеп барган тәҗрибәле фикериясе. Хуш килдегез. Салам алейкум. Алейкум салам. Фәнзил, сезне башкорт милли хәрәкәтенең ветераны дип тә атарга буладыр. Шактый вакыт башкорт яшьләренең әйдәманы булдыгыз, башкорт кырылтаенда да рәис урынбасары булып тордыгыз. Башкорт-татар проблематикасын күптән эштән белеп яшәгән кеше. Бу төньяк-көнбатыш диалекты тудырган, бер яктан мәзәктә, әмма икенче яктан җимергеч потенциалы да зур булган соңгы вазгыятьне сез ничек бәялисез? Минем уйлавымча, бу әлбәттә безнең яктан да бик куертылып җибәргән хорау һәм минем уйлавымча, теге һәрбер телдең бик күп диалектлары бар инде ул. Менә минем һәр вакыт әйтеп киләм, менә ошо кескәй бармакты башкорт телендә 7-8 төрле дип әйтәләр инде. Кескәй бармак, сәтекәй бармак, бәләкәй бармак, бәләкәс бармак һәм башка һәм башка. Шуңа күрә теге тагыла милләтте формалаштырды караһаң, мәсәлән, Кыпсак дигән ыру бар. Кыпсак ыруы ул теге башкортларда да бар, казактарда да бар, кыргызларда да бар, татарларда да бар. Шуңа теге был мәсьәлә минем өчен бик бер яктан бик ябай мәсьәлә, ә икенче яктан теге нык сәясәтләштереп башлагалар, сәясәтмәннәр буны куерта башлайлар инде. Минем уйлавымча, милли билдәләнеш, үз билдәләнеш ул һәрбер кешенең үзеннән тора. Шул ук мәсәлән, төньяк-көнбатышта яшәгән дәр кайһы бирләрен үзләрен башкорт дип хис итәргә мөмкин, кайһы бирләре үзләрен татар дип хис итәргә мөмкин, ә уларның һөйләштәре икәнлеге дә бер төрле мөмкин. Шуңа күрә төрле вакытта төрле проблемалар килеп чыга, әмма иң мөһиме без шуларны аңлап, бер-беребезне аңлап, уннан теге зур кайгыла, бәләлә эшләмәй, ничектер татулыкты һаклап калырга кирәк. Менә ошо бик зур мәсьәлә, бик мөһим мәсьәлә, чөнки ниндәйдер мәсьәләләрне күтәреп, кайһы вакытта ошо безнең тугандаш, иң якын бер-беренә иң якын булган милләтләрне бер-беренә каршы кую бар. Шуннан без ник хак булырга тиешбез. Казаннан караганда, Руслан, бу ничек күренә? Ну, монда Фәнзилнең фикере белән килешеп була әлбәттә. Кемдер безне махсус сугыштыра, минемчә, бу мәсьәлә махсус сәясәтләштерелгән. Мин гомумән диалектны шуның кадәре көчле карау итеп күрмим. Шул вакытта Башкортстандагы кайбер кешеләр, мин инанам, алар Мәскәүдәге кайбер кешеләр белән тату мөнәсәбәттә яшәп, менә бу стратегияны булдыра, чөнки шул мәсәлән төньяк-көнбатыш
диалекты буенча диктант уздыруда сәяси төсмер алган, чөнки диалектта диктантны уздырмыйлар бер кая, диктантны әдәби язма телендә алып баралар. Бу инде аңлашыла, шул җан исәп алу алдыннан ясалган ясалма бер проект. Күрәсең, монда тагын бер зур һәм җитди проблема бар. Ул да булса, андагы халыкны, җирлектә яшәгән халыкны берничәк тә аерып булмый, чөнки анда катнаш никахлар, катнаш гаиләләр, катнаш авыллар бар. Менә мәсәлән, аларны ничек аерасың син? Нәрсәсе кызык, бу идеяны асылда элек татар булып яшәгән, хәтта Казанда татар милли тормышында актив катнашкан татарларның без башкортлар дигән яңа төркеме алга сөрә. Әмма алар артында кемнәр тора икән? Берничә активист гынамы бу? Әллә инде аларның күренмәгән яклаучылары да бармы? Менә Руслан инде аны телгә алып үтте, диктант үткәрделәр бит, шуннан да төньяк көнбатыш диалектында диктант, һәм аңа берни дә каршылык куелмады, киресенчә яклау булды. Икенче бер мисал, ансы узганда гына булган хәл Уфада мәхкәмә шиханнарны яклау, Урал итәгендәге Асаба башкорт районнарын үстерүне гел яклап, күтәреп торган башкорт оешмасын экстремизмда гаепләп чыкты һәм аның эшчәнлеген тыйды. Менә без башкортлар оешмасы киресенчә хакимият ягыннан күпмедер дәрәҗәдә хуплау казанып килә. Сез моңа ничек карыйсыз? Минем карамакта әлбәттә бұл суд карарына килгәндә әлбәттә бұл сәяси карар, чөнки исем мәгънәһендә теге ике кызык хәлгә тарынлар егетләр, чөнки бер яктан уларны экстремист, шовинист дип әйттеләр хөкүмәт даирәләреннән, икенче яктан уларны бүгенге көндә Татарстанга хатылуга гаепләйләр. Шуңа күрә теге һез иң алда үдегез адагына хәтлем хәл итегез зинһар өчен. Улар шовинизмы әллә татаризмы дисем. Шуңа күрә бер яктан теге кызык хәл инде. Шуңа икенче яктан бик кызганыч хәл. Шулай ук әлбәттә бүгенге көндә хөкүмәт өчен улар уйлап тапкан стратегик темалар бар. Шул ук бәлки теге татар райондарында инде сәясәт апару, башкорт райондарында инде сәясәттәр апару. Бұл минем уйлавымча теге ике юсыкта алып барыла. Беренчеһе әлбәттә ул теге ниндидер шәҗәрәләрне табу, шәҗәрәләрдә суку. Икенче мәсьәлә ул әлбәттә безнең сәяси мәсьәлә, бер ошо ике халыкты бер-беренә каршы кую. Шул минем бая әйткәнемчә, әлбәттә оешмалар бар, бөтенләй башкортлар курултайы, улар хөкүмәт ягыннан тулыгынча әлбәттә яклау таба, улар финанслана һәм бүгенге көндә актив башкортлар ситләштерә, уларның үз фикерләре булган. Бигрәк тә һуңгы вакытта безнең оешмалар Татарстандагы оешмалар менән бөтә булган башка республикалык оешмалар белән бергәлектә эшләйбез. Безнең айрым майдан сыгыбыз бар. Шуңа күрә без нитиклем күстөрәк һәм үз фикеребезне әйтеп килһәк, шул тиклем безгә каршылыктар туып килде инде. Руслан, менә шул ук сорау, ләкин мин аңа тагын берне өстәмәкче булам. Бу тарткалашудан һәм шушы җанисәп алдындагы ыгызыгыларның гел чыгып торуыннан асылда файда кемгә киләсең ул? Башкортларга киләме, я булмаса анда Башкортстанның хакимиятенәме, я булмаса башка бер хакимиятме? Менә нинди максатта эшләнә бу? Кем ахыргы чиктә файда күрүче кем монда? Бу иң мөһим һәм иң дөрес сорау минемчә. Бу өченче кешеләргә, тышкы кешеләргә дип әйтим мин, Татарстанда һәм Башкортстан читтә булган кешеләргә файдалы, кулай. Ни өчен дигәндә, чөнки хәзерге вакытта күп кенә урыс сәясәтчеләре, Мәскәүдә утыручы сәясәтчеләр, мәсәлән, Татарстанны һәм Башкортстанны сепаратистик нидәдер республикалар, имеш без һаман йоклаганда һаман ничек иттереп Русиядән чыгып китәргә дип уйлыйбыз, уйланабыз шул хакта. Хәтта менә мин мәсәлән укып барам кайбер шундый Кремльгә якын булган масса мәгълүмат чараларын
Анда да бу мәсьәлә гел күтәрелә. Менә сепаратистлар, менә Архангельск урыс сепаратистлары, Татарстан, Башкортстан инде Идел Урал шовинистлары һәм сепаратистлары Төньяк Кавказны телгә алалар әлбәттә. Шуңа күрә ул теманы аларга куерту бик тә файдалы. Шул вакытта без менә бу килеп чыккан низакта үзебезне салкын акыл белән эшитәргә тиешбез. Ни өчен дигәндә, чөнки сез менә эфирның башында әйтеп киттегез, эмоциялар алар китәчәк, ниндидер бәла, ярсу ул калырга мөмкин. Кешеләрдә, халыкта. Без ярый аңлыйбыз, Фәнзил белән без теге дуслар, әлбәттә, башкорт оешмасы белән дә безнең бик тыгыз һәм дуслама мөнәсәбәтләр. Без аларның эшчәнлеген хуплыйбыз, чөнки алар чын рәвештә башкорт милләтенең чын проблемаларын күтәрәләр, бу беренче. Икенчесе, алар шул ук проблемалар өстендә эшләр, федерализм мәсьәләсе, шовинизмга каршы торалар мәсәлән. Ягъни без монда стратегик дусларбыз. Әлбәттә, бу кайбер кешеләргә ошамый. Бу киләчәктә нишләргә дигән сорауга әле мин кире кайтырмын. Әлегә Фәнзилдән шуны сорыйсым килә. Төньяк көнбатыш диалекты мәсьәләсен күпертүдә башкортлар асылда тирән итеп карасаң оттыра түгелме? Татар телле башкортлар аларга нигә кирәк? Алар күпмедер башкортлар үзләре алар ышанычлы түгел диләр. Аннан соң аларга китаплар, башка продукция чыгарасы булачак. Бу өстәмә чыгым әлбәттә һәм асаба башкортлар, саф башкортлар төшенчәсе дә шик астына куела кебек. Иң мөһиме шундый сорау. Шушы чираттагы каршылыктан ничек чыгарга, нәрсә тәкъдим итеп була? Минең уйлавымча, бу мәсьәлә минең өчен нык ул хәтлем җитди түгелдер. Бу ничек күтәрелгән ошо мәсьәлә шул хәтлем шулай ук кирелә югалар һәммәк минең өчен. Нишләп дигәндә, чөнки моны уйлап карасак, бүген көндә безнең Өфө калаһында теге ничә ел студент башынан бирле башкорт телендә укытып килделәр бит инде. Шул ук мәсьәлә татарларда да бар, Казанда да бардыр дип уйлыйм. Чөнки ничек кенә укытмаһалар да безнең балалар үзебезнең телләребезне яхшы белмәйләр. Теге шагыйрь әйтмешләй, урыстан да, башкорттан да, татардан да, башкорттан да менә урыс туа, бу бәла дигән һәммәк. Менә ошо төп бәла бит безнең. Безнең халкыбыз үз билдәләре өчен үзенең абруен әле күтәреп ала алмай. Ни дисәң дә, буна теге шул ук көнбайыш диалектына килгәндә, ничә кеше язган икән ул диктантты, һәм мин теге статистик мәгълүматларны белмәйм. Шулай ук теге мин заманында күп йөренем, райондар буйлап күп эшләнек без. Ондай мәсьәлә теге икенче тел буенча беркасан да булманы ул. Бәлки бүген көндә Муртаза Убайдыш вакытында ул мәсьәләләрне күтәреп сыккан ниләр галимнәр булды. Әмма ул вакытта бу яклау таба алманы бу мәсьәлә, әмма менә һуңгы вакытта ничектер кемдәрдер ошо нидә куертып, сыгып ошо хәлгә иткерә алды инде. Минең уйлавымча, гафу бүләм, монда галимнәр бик күренми шул. Бу бөтен бу эш ниндер сәяси активистларга һәм менә көндәлек көн үзәгендә торган ниндер алар көн үзәгендә торган мәсьәләләрне хәл итү юлы буларак тәкъдим ителә. Галимнәр, филологлар моңа киресенчә бик сак килә һәм шактый борчылып карый. Мин үзем башкорт гимназиясында укыдым. Мин үзем Нуриман районыннан, Төньяк Көнсыгыш район. Безнең диалект теге әдәби диалекттан да аерыла әзрәк. Менә бездә Ф белән һөйләшәләр. Бездә бик аерылып тора, әмма без бүген көндә әдәби башкорт телендә һөйләшәбез. Әдәби башкорт телендә укыйбыз. Безгә бу бер кыенлык тудырмай. Киресенчә, мин уйлыйм, һәрбер диалектка аерым китап сыгара башлаһаң, әйтәм дә, менә ошо бармакта аңлатыр өчен безгә 7-8 китап кирәк булса. Бу теге ниндәйдер бүген көндә рациональ ни түгелдер. Киресенчә, бүген көндә милләттең абруен күтәрергә кирәк. Милләттең
бүгінгі күнде бір чечен да, бір әрмен да өзінде 25% қаны болса, ол өзін әрмен де чечен деп қиысты, ол башқа милләтті келіп етмейсік. Қайда ғана яша әлі? Шолық теорияларды ойлап қарахақ, олар бір қасында башқа милләтті кетіп етмейсік. Не үшін? Çünkü ол милләттердің абыройы бар. Төп мәселе милләттің абыройы болырға тиіс. Милләттің абыройы болса, милләттің абыройы ол қайын келіп сыға. Ол біз ең бірінші рәтті өдебізге несек етейім, қолдашмаққа тиіспеді, бір-бірімізге тоғыру болырға тиіспеді, бір-бірімізді хатмаққа тиіспеді. Әгер де біз бір-бірімізге бысыра қойып, бір-бірімізмен әрлешіп, бір-бірімізге қаршы қойып, нетәк милләттің абыройы болмайсақ. Һәм икенчесе неме, біздің бүгінгі күнде ең стратегик партнеріміз Татарстан. Заманда Аушев, Рахимов, Шаймиев бірге отыра тұрғанлар Федерация Советінде. Шул вақытта сынақта Федерация көслейіне, олардың өздері өтейіне, біздің депутаттар бірге ішлейдеріне. Шул вақытта біздің республикаларға қарата хейбет закондар қабыл етілеріне. Қызғанысқа қаршы нендейлер бір неше кеші арқағында біздің араларды үйдіге еттілер. Шул біздің заманында өйтінде бүті Ресей деген партия түдігелі үлгешкейінік. Ошы партия біздің региондардың мәнфағатын жақларға тейішіне. Шул вақытта біз күслі болар енек. Шул вақытта біз иқтисат яғынан күслі болар енек. Біздің өдебіз тапқан ақсалар, бәлкі өдебізде қалған болса, шул вақытта біздің халықтардың, біздің республикалардың абруйдарлары зор болар енек. Яғни сіз тәқдим еткен ел ол милләтнің абруйын көтеру дедіңіз. Қазаннан қарағанда шешіліш көрінеме неде болса, міне бұл екі милләт, көп ұшырақта туғандаш милләт дейбіз енді қайбір радикаллар біз бір деп тәжибері, ләкин біз шыннан да бек яқын. Фанзил аның юлларын әйтіп кетті, аның ұсуларын. Ол шындықта біз міне бұл Мәскеуден барған басымға қаршы бірге тұрға тиішбіз, бірге күрәшірге тиішбіз. Әлбәтте біздің милли һәм саяси үз аңымызда біз зор тұқымның ілішлері деп аңларға тиішбіз. Түрки дүнияның, мұсылман дүниясының, шыннан да біз туғандаш халықлар. Қайбір ұшырақларда хәтта татар белән башқұртны айыру бик ауыр. Мәсәлән, шул Гүзәл Уразованың кейсін алсақ, башқұрт, татар тілі башқұртлар да бар. Менә аларны ничек айырасың? Менә Фәнзил айтып кетті диалект. Мәсәлән, мин әтием буенча, мәсәлән, Мишар диалектын сіз білесіз. Минем менә Мишар диалекты деген қалың ғына китап бар. Нул диалект қына, шыннан да диалектта китап шығару, диалект тілінде тапшырулар ұйыштыру, ол енді нонсенс дұрысын айтканда. Чөнки әдәби тілні үстергә кирәк. Әдәби тіл ул нәрсә? Ул милләтнең бір тирәге, ул милләтне ұйыштыра һәм берләштерә торган бір матдә. Шуңа күрә безнең проблемаларыбыз бір төрле. Тілебез бар, кызганычка каршы китеп бара, югала, федерация принциплары шулай ук юкка чыга, милли үзенчәлекләр шулай ук зур басымга ия. Менә шул проблемаларны алга сөрсәк, аларны аңласак, безгә эшләргә бик тә уңай булыр иде. Без мәсәлән Фәнзилләр белән эшлибез, безнең арабызда бернинди проблема да килеп чыкмый. Әлбәттә, ниндер нечкәлекләр, анда төрле әйберләр булырга мөмкин. Но монда Кытайның бер яхшы гына әйтеме бар. Әгәр дә син 1000 чакрым юлга чыгасың икән, аяк астында булган вак-төяк ниләргә, чүп-чарга игътибар итмә. Ләкин ул әйтемнең тагын бер варианты да бар. Әгәр дә син шундый олы юлга чыгасың икән, син беренче адымны эшләргә тиешсең, ничек тә булса. Ярый, инде бүгенге фикер алышуны төгәлләп шуны әйтергә кирәктер. Сабыр һәм дәлилле, тарихка, мантыйкка нигезләнгән дискуссия иң катлаулы проблемага да шешелеш табуга китерә ала. Асылда моның башка юлы юк та. Шушы эшне бүген Азатлык аша Уфадан танылган башкорт активисты Фәнзил Әхмәтшин, Казаннан сәясәт белгече Руслан Айсин башкардылар. Фәнзил, Руслан, бүгенге фикер алышуыбызда катнашканыгыз өчен сезгә шиксез рәхмәтләр. Сезгә рәхмәт. Студияда Кәрим Камал булды. Сау булыгыз.